Вәссәлату вәссәламу ала әшраф әнбияи вәл мурсәлин нәбиина вә сәййидина Мухаммад Мустафа салләллаһу алейһи вә алихи вә асхаби әҗмәгыйн вә ман вәла. Әлхәмдүлилләһи әүвәл вәл ахир вә заһири вәл батин халака фәсәвва вә каддара фәһәдә биядиһи мәләкүтү кулли шәй вә һүә юҗиру вә лә юҗару аләйһ әхмәдүһү сүбхәнәһү вә әшкүрүһ вә әтүбү иләйһи вә әстәгъфируһ вә әшһәдү ән лә иләһә илляллаһ вә әшһәдү әннә Мухаммәдән габдүһү вә расүлүһ. Хөрмәтле җәмәгать, кадерле мөэмин мөселманнар, янә шулай Аллаһ Раббыбыз безгә инде мөмкинчелек бирде, Ярдәм мәчетендә инде сезне күрергә, Аллаһ Тәгалә шушы җомга сәгатьләрен мөбарәк итсен, барчагызны сәламлибез, Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Аллаһның сәламе, рәхмәте һәм нигъмәте булсын. Инде җәмәгать чыннан да бик әһәмиятле айлар бара. Бик аз кала Рамазанга, без инде бөтенебез аңлыйбыз. Елга бер мәртәбә килгән Рамазан шәриф айларыбызга без инде чыннан да әзерләнәбез. Һәм ул җомга саен, көн саен һәм инде Аллаһның рәхмәте белән Аллаһ Тәгаләгә якынаю бер ысул, гыйбадәт. Намаз булсын, ураза булсын, зәкят, садака, булышу булсын, ул инде Аллаһ Тәгаләгә бик якын изге гамәлләр сәбәпле адәм баласы якыная дигән сүз. Шушы дөньяда, шушы тормышта, җәмәгать, ел саен без инде Рамазан хакы турында, Рамазанның фазыйләте һәм әһәмияте турында сөйлибез. Бөтенебез бу мәгълүматны белә, ләкин инде бер насыйхат, искә алу, ул һәрвакыт кирәк. Чөнки әгәр дә без мәчеткә киләбез икән, без беләбез үзебезне ничек тотарга. Мәсәлән, беренче рәтләрне, беренче сафларны ала башлар бит инде, күбрәк әҗер-савап алыр өчен. Ләкин икенче як бар. Машиналарны, аяк киемнәрне һәм башка әйберләрне без инде кешелек сыйфатын инде югалтмыйча, әгәр дә инде тәртипне бозмыйча, әгәр дә үзебезне күрсәтәбез икән, чыннан да инде иң зур әхлакларның берсе булып санала. Чөнки беренче, икенче, менә өченче сафларга килгән кеше, ул Аллага шөкер бик әйбәт, бик яхшы. Ләкин инде фарыздан соң торып басып һәм инде ашыга-ашыга эшләргә яки инде башка ниндидер йомыш белән китә икән кеше, гафу ит, син мөмкинчелек бар, Син инде вакыт бар икән, син беренче сафларга бас. Намазны укы, тәсбихларны тарт, әгәр дә мөмкинчелек, вакыт бар икән. Һәм инде кем ашыга, ул артта утырсын һәм тизрәк китсен. Чөнки инде булып булып чыга башкача. Кем ашыга, алар беренче сафка утыралар, кем ашыкмый, алар артта утыра. Ләкин җәмәгать монда инде ихтирам, икрам һәм инде хөрмәт, бер-беребезгә карата мәхәббәт, ул һичшиксез булырга тиеш. Тәһарәт алган вакытта да, аяк киемнәрне салган вакытта да, куйган вакытта да, парковкага машиналарны куйган вакытта да, ул җәмәгать чыннан да Рамазан ае түгел. Ләкин җомга булсын ул Рабигуль-әүвәл ае, Шәүвәл ае булсын, башка ай булсын, без әгәр дә мөэмин-мөселманнар Рамазанда да, Рамазаннан тыш без инде шушы әхлакый яктан да үзебезне тотарга тиешле булабыз. Әгәр дә, мәсәлән, без кердек икән тәһарәтханәгә, анда бер тәртип бар. Әгәр дә, мәсәлән, без машина куябыз икән, янә шулай тәртип бар. Чөнки кайдыр, әгәр дә без барсак кибеткә яки инде йортларда парковкалар бар, анда да тәртип бар. Әгәр дә тәртипсезлекне күрсәтәбез икән, монда инде сразу килеп чыга мәсьәләләр, авырлыклар килеп чыга. Җәмәгать, әгәр дә без бер-беребезне хөрмәт итсәк, әгәр дә бер-беребезне яратсак һәм инде бер-беребезгә булышсак, менә чыннан да ул Рамазан шәриф ае яки инде башка ай, без әгәр дә чып-чын мөселманнар булсак, иншалла, бөтенесе тәртип булыр. Әгәр дә Рамазан. ае килеп чыга икән, һичшиксез, тагын да арттырыр, әҗер-савап күбрәк була. Һәм инде без беләбез, җәмәгать, рухи яктан, физик яктан һәм матди яктан без әзерләнергә тиешле булабыз Рамазанга. Рамазан ул бик әһәмиятле ай. Коръәни Кәримдә дә бик күп аятьләр бар, без аны ишетеп беләбез. Аллаһ әйтә, менә Бакара сүрәсендә, Йә әйюһәлләзинә әмәнү кутибә аләйкүмүс-сиям кәмә кутибә аләлләзинә мин кабликум ләәлләкүм тәттәкун. Әгәр дә инде, эй иман китергән бәндәләр, Рамазанга ирештегез икән, фарыз буларак ураза тотыгыз, ди. Сезгә кадәр туган кавымнарга, кабиләләргә ул фарыз булган. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең әмерен әгәр дә без үтибез икән, үзебезгә ләззәт табабыз икән, рухи яктан да, физик яктан да һәм матди яктан без инде шушы Рамазан шәриф аенда һәм башка айларда да, әгәр дә безгә ниндидер яхшылык кирәк булса, калебләргә, шулай бит, без Коръән ачып укыйбыз. Ләззәт табабыз, тәм сизәбез. Әгәр дә менә шушы дөньяда Аллаһ Тәгалә безгә мөмкинчелек, мал-мөлкәт биргән икән, без садака, зәкятләрне бирәбез. Әгәр дә адәм баласының мөмкинчелеге бар икән, ул чын күңелдән Аллаһ ризалыгы өчен булыша икән, ул әҗер-савап ала һәм үзенә ләззәт таба. Чөнки аның мөмкинчелеге бар. Гадәт буенча күп кеше Рамазан шәриф аенда шушы изге гамәлләрне башкарырга тырыша. Һәм янә шулай рухи яктан, физик яктан без инде үзебезне сау-сәламәт тотып, тәртипне бозмыйча бу дөньяны алып барырга тиешле булабыз. Мәчет булсын, кибет булсын, сату-алу эшләре, гаилә әһелләре яки инде тагын ниндидер мөнәсәбәт. Без мөэмин мөселманнар икән, лә иләһә илляллаһ әйтәбез икән, безнең чыннан да тәртип бар, кагыйдә бар. Әхлакый яктан да, әдәби яктан да, әгәр дә без үзебезне карасак, көзгедән, яки инде ничек кенә без кайбер чакларда битарафлык белән карыйбыз кешеләргә, кем ниндидер гамәл эшли, ә үзебезне күрмибез, җәмәгать. Шуңа күрә, әгәр дә адәм баласы ураза тотарга ният кылган икән, Аллага шөкер, ураза тотсын. Күп кеше әйтә, кара әле, син бит намаз укымыйсың, нәрсәгә сиңа ураза? Иң беренче намаз укы, аннары ураза тотырсың. Әгәр дә беренче адым ураза икән, Аллага шөкер. Әгәр дә кеше баскан икән, мәчеткә килгән икән, әгәр дә аның изге фикере, изге нияте ураза тотырга. Без җәмәгать мөэмин мөселманнар буларак, Аллага шөкер, тот. Авыр түгел, тотып кара дип әйтергә кирәк. Күп очракта без әйтәбез, юк, юк, кирәкми, син бит намаз укымыйсың, иң беренче намаздан башла. Аллаһ Раббыбыз үз рәхмәте белән калебләрен ачып, шушы уразалар тоткан адәм баласы ихлас белән дога кылып, намазга да басар, хаҗга да барыр, иншалла. Ләкин шушы сүзләр иң беренче, әгәр дә без үтәгеч буларак әйтәбез икән, борчылма, кирәк икән, без булышабыз, догаларны өйрәтәбез, иншалла булачак дип, без үтәгеч булачакбыз. Әгәр дә юк, юк, тотма дип әйтсәк, әҗер-савап анарга да юк, безгә дә юк, җәмәгать. Кем белгән бу кеше Мәчеттән инде ваз качып, башка юл белән тормышны алып барыр. Ләкин нәрсәгә ул таянган безнең сүзгә? Бәлки кеше әзер түгел, куркадыр намазга басырга, ураза тотарга аның көче җитәдер. Шуңа күрә, җәмәгать, әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә шундый мөмкинчелек бирә икән, Һичшиксез, менә бу тәртипне һәм әхлакый яктан, әдәби яктан үзебезне һәм инде башкаларга шушы насыйхәт сүзләрен әйткән вакытта да үзебезне искә төшерик. Хәзерге вакытта бит инде без ничек әйтәбез, кара әле, бу тиеш түгел, бу шулай, бу тегеләй, үзебезне искә алыйк. Күп кеше бит инде намазга биш вакыт намазга баскан, күпмедер еллар ураза тоткан. Ләкин хәзер инде әйтә, кара әле, менә шулай эшләргә кирәк. Уйларга кирәк, җәмәгать, без кичә кем булдык? Һәм бүген, әгәр дә Аллаһ Тәгалә шундый бүләк бирде икән безгә, Аллага шөкер. Бу кешегә мөмкинчелек бирә икән кеше, без ярдәм итик, булышыйк. Һәм Рамазан шәриф аена әзерләнеп, иншалла Тәгалә, менә әйбәт, матур тормышларны Аллаһ Тәгалә бирсен, тигезлек бирсен, саулык-сәламәтлек бирсен. Ачлыклар булмыйча, сугышлар булмыйча, афәтләр булмыйча, бер-беребезне кадерләп, бер-беребезне яратып, шушы Рамазан шәриф айларыбызны каршы алырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Һәм инде иншалла Тәгалә Расул Әкрәм салләллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, әгәр дә адәм баласы Аллаһ Тәгаләгә ышанып, Рамазан шәриф аенда ураза тота икән, һичшиксез Аллаһ рәхмәте белән хата-кимчелекләрне Аллаһ Тәгалә гафу итә. Һәм чыннан да ураза ул шушындый бер гыйбадәт, үзенчәлекле гыйбадәт. Аллаһ та әйтә, Ас-сауму ли ва ана аҗзи бихи, ураза ул минеке һәм әҗер-савапларын мин үзем бирәм, махсус һәрбер кешегә. Шуңа күрә менә, җәмәгать, монда күп әйбер, ният тә, теләк тә, безнең юнәлеш, безнең караш тормышка, безнең, гомумән алганда, адәм балаларына һәм янә үзебезгә ничек без карыйбыз, ничек без үзебезне инде яратабыз һәм башкаларны ничек яратабыз, дусларыбызны, кардәшләребезне ничек карыйбыз, ничек игътибар итәбез аларга, күп әйбер ул чыннан да инде бәйле. Шуңа күрә, җәмәгать, без тырышабыз бөтенебез, ләкин бөтенебездә хаталык бар. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә бирә икән мөмкинчелек, Аллага шөкер, бергәләшеп, гөрләшеп, бер-беребезне хөрмәтләп, бер-беребезгә булышып яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен иншалла Тәгалә. Вәссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Вәссәми'у дуа. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقال جل وعلا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا سبقونا بالإيمان ربنا عنا للذين آمنوا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Уважаемые единоверцы, хотелось бы два-три слова на русском сказать. На самом деле очень важные дни подготовки к месяцу Рамадан. И хотелось бы, чтобы мы начали это очень важное дело с себя. Посмотрели на себя со стороны. И не только как мы ведем себя в мечети, ведь каждый раз все мы проходим в основном через месяц Рамадан, через посты, через ибадат, также читаем намаз, приходим в мечети. Но каждый год и каждый раз мы остановимся на том же, о чем говорили. Как насихат, как наставление, хотелось бы, чтобы каждый из нас всегда понимал, что мы едины. И объединяет нас вера в Господа. И если есть уважение по отношению друг к другу, то мы будем вести себя достойно. Будет ли это в Тахархане, когда мы берем омовение? Также это касается обуви, которую мы ставим или просто оставляем. Наша машина, которую мы паркуем, и те люди, которые, альхамдулилля, стараются прийти первыми, стоят в первых, во вторых рядах, в третьих рядах. Но получается так, что люди торопятся, и после фарза они уходят. И они проходят через весь зал. Если есть возможность, то нужно дать возможность тем людям, которые не торопятся, которые будут сидеть и делать дуа, молиться, таспех делать. Если человек торопится, то он должен подумать только о себе. не только о награде, но взвесить, что будет лучше, пройти через всех людей или просто помолиться в конце зала и спокойно уйти. То же самое автомобили, машины, как мы ставим. Это не только подготовка к месяцу Рамадан, это наша жизнь. Ведь когда мы едем в супермаркет и ставим свои автомобили, машины рядом с домом, если мы что-то нарушим или поставим неправильно, мы сразу пожалеем об этом. Мы знаем. Когда мы берем тахарат, как мы включаем воду, как мы льем воду на пол. На самом деле, уважаемые единоверцы, основная задача относиться не только к себе, но и к остальным, которые окружают нас достойно. И месяц Рамазан дает нам возможность подготовиться. И после месяца Рамазана это очень замечательное время, когда мы стараемся и физически, и финансово, и духовно зарядиться. Мы стараемся как можно больше читать Коран. Если есть возможность, мы даем закят, садака даем, чтобы очиститься. И Всевышний, если нам дал возможность, у нас есть нисаб, мы даем закят. И стараемся делать это в месяц Рамадан, потому что награда больше. Всевышний говорит, награду я дам сам каждому человеку, который держит пост. И благодеяния, они на самом деле увеличиваются. Но это не только месяц Рамадан. Мы становимся праведными, хорошими и держим себя в рамках определенных. Не ругаемся и говорим, да, я держу пост, давай мы оставим этот разговор. Но в повседневной жизни мы тоже верующие, мы тоже говорим, да, иля Аллах, мы читаем намаз, но совершаем какие-то мелочи, ошибки, которые изо дня в день мы, по глупости своей, возможно, или не можем осознать какие-то вещи, и совершаем то же самое. И то же самое ежегодно, каждый год, все время, одно и то же мы говорим. Ведь каждый из нас возвращается к той же самой, получается, черте, ноте, точке, к которой пришли. И когда человек приходит и говорит, слушай, мы хотим держать уразу, мы говорим, зачем? Ты же намаз не читаешь. Ты сначала намаз начни, а потом будешь держать уразу. Щелчок. Возможно, этот человек уйдет, больше не придет. И мы будем толчком для того, чтобы человек ушел совсем и отдалился от религии, от Господа. Потому что мы не поддержали его. И не вспомнили, кем мы были вчера. Это мы сегодня читаем пятикратный намаз, да? У нас есть бороды, носим тюбетейки, альхамдулилля, мы мусульмане, стараемся все уладить. А кем мы были вчера? Нужно помнить, что такие же обычные люди, они становятся и хотят приблизиться к Господу. И когда они хотят делать уразу, альхамдулилля, мы должны их поддержать. Пусть держит он. Всевышний Аллах откроет ему сердце, встанет на намаз, сделает дуа, будет хадж ездить. И награда будет именно тем людям, которые поддержали, которые подтолкнули, сказали, да, брат, да, сестра, альхамдулилля, конечно, замечательно. Из-за этого Всевышний дает нам возможность подготовиться к месяцу Рамадана, окунуться именно в эту атмосферу Рамадана и после Рамазана также эту стезю держать. Но мы должны на себя смотреть сначала. Сначала мы должны с собой работать. У каждого из нас очень много проблем, очень много ошибок, очень много нюансов, изъянов. Никто из нас наверняка на 100% не порешал эти моменты. В душе, в сердце, в голове. Семья, дети и все остальное. Но если мы все сделали 100%, то тогда мы можем уже переходить к другим людям. Уже что-то советовать, что-то говорить. А пока мы не решили свои вопросы, то еще рано. Пусть Всевышний даст нам хидаят, даст нам возможность именно достойно встретить месяц Рамадан и помнить, что есть у нас вера в сердцах, и мы должны это показывать не только для себя, не только в мечети, но также в повседневной жизни. Вассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалям.